Hayırlı ki siz Müslim televizyonda topşuların koruyasız жаңалыклар çağrılışı bilen studiyada min Римма Авзалова жерлегибизде булган вакыйгалар турында кыскача. Жерлегибизде яңа коронавируска бәйле вазгыять буенча журналистлар өчен брифинг үтте. Изоляция дәвам итә диде Татарстан Республикасы санитар-эпидемиологиягә каршы комиссия рәисе Ләйлә Фазлыева. Бүгенге көндә Мөслим районына чит илдән кайткан кешеләр исемлеге билгеле. Аларга Россия Федерациясы территориясына кергәндә чит илдән кайткач изоляцияләнү кирәклеге аңлатылган. Район хастаханәсе табиблары әлеге исемлектәге кешеләрнең хәлен белешеп тора. Районда коронавирус белән авыручылар юк ди табиблар. Яңа коронавирус башка шәһәр яки районнардан кайтучыларда да булырга мөмкин. Шуңа махсус исемлеккә кертелгән кешеләрдән тыш һәркемнең изоляцияләнүе, өйдә торуы сорала. Районның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре изоляция режимын контрольдә тоту буенча рейдлар үткәрә. Режимны бузган өчен Россия Федерациясе административ хокук бузулар турында кодекс нигезендә җаваплылык каралган ди район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Гатауллин. Махсус режимның кайчан тәмамланасы әлегә билгеле түгел. 30 марттан Татарстанда самоизоляцияләү режимы кертелде. Хөрмәтле райондашлар, biz үзебезнең урамда йөрүебезне чикләргә тиеш булабыз. Бу үзебезне саклау өчен, бу сезнең өчен кирәк. Иртәгедән менә шушы режимны тикшерү буенча эчке эшләр хезмәткәрләре рейдлар үткәрәчәк. Һәм бушы режимны үтәмәгән булса, аларга инде административ штрафка тартылырга мөмкин. Бу вирус бигрәк тә өлкән яшьтәге кешеләр өчен куркыныч, шуңа күрә сезне тулысынча өйдә калырга чакырып калабыз. Изоляция элан ителгән чорда кунакка йөрүдән, туганнар, дуслар белән очрашулардан тыелып торгасы бу коронавирусны кисәтү, таратмау өчен кирәк. Изоляцияләнеп без үзебезнең һәм якыннарыбызның сәламәт булуын тәэмин итәбез. Таләпләрне төгәл үтәү авыруны таратмаска һәм изоляция өчен тизрәк узарга мөмкинлек бирәчәк. Ялгыз яшәүче өлкәннәргә һәм инвалидларга ярдәм оештырылды. Алар дарулар, азык-төлек яки башка төр ярдәм кирәк булганда 24601 һәм 24088 телефоннарына шалтыратып ярдәм чакыра ала. Бу очракта өлкәннәргә волонтерлар ярдәмгә киләчәк. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Коронавирус буенча карантин вакытында өлкәннәр ялгызлары түгел, бүген көндә җирлегебездән 220 өлкән кешегә 49 социаль хезмәткәр ярдәм күрсәтә. Коронавирус инфекциясы таралуга каршы көрәш чаралары белән бәйле рәвештә өлкән яшьтәге кешеләргә, бигрәк тә яшь әниләргә социаль яклау органнарына килмичә дәүләт хезмәтләре порталы аша гаризаларны җибәрергә тәкъдим итәм. Социаль хезмәткәр өлкәннәрнең таянышы кояшы ул. Алар килеп керсә, дөньялар яктырып киткәндәй була. Тиз генә идәннәрен дә юып алалар, токмашын да кисеп куялар, азык-төлек дару кирәк булса, аларын да алып кайталар. Коронавирус дигән нәрсә көйләре каян килеп чыкты? Куркабыз инде тышка чыкмыйбыз, кирәк әйберләрне балалар алып килеп бирә. Әле менә бүген дә ипи белән сөт китереп китте, оныкның берсе. Чыккан юк тышка, анда чыгып, анда буталып йөрүдән файда булмас, дигән гына булыр. Идән чыккан юк, балалар китереп тора кирәк әйберне. Даруын Идән чыккан юк. Чыгарга мин кая чыгалам. Кул юк, аяк юк. Иксәтең. Күз күрмәй берсе, колак ишетмәй, баш күзләй шаулый. Орта. Ялгыз гомер итүче өлкәннәр һәм сәламәтлекләре чикле булган гражданнар күп кеше булган урыннарда сәүдә нокталарында йөрүне чикләсен иде. Азык-төлек һәм дарулар кирәк булганда алар 24088 номеры буенча кайнар линия телефонына шалтыратып заказ бирә ала. Без өлкәннәрне бу дөнья афаты коронавирустан үзебезчә сакланабыз инде. Мине мәсәлән социаль хезмәткәр кайгырта, продукцияларны алып кайта, даруларны алып кайта, өйләрне җыештырып җилләтә. Гомумән минем турында кайгырталар. Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә кайнар линиябез эшләп килә. Район буенча аның номеры 24601, үзебезнең оешма базасында 24088. 24088 номеры ул вакытлыча гына эшли, сәгать 8-дән 16-га кадәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа коронавирустан саклану максатында мөслимәләр дә изоляция режимында яши. Режимны һәркем дә үтәме, халык авырудан саклану усулларын беләме? Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Коронавирус инфекциясын грипп һәм кискен респиратор вирус авырулары таралуны кисәтү максатында республика җитәкчелеге халык арасында кисәтү һәм саклык чаралар күрү кирәклеген искәртте. Районыбыз халкы нинди саклану чаралары күрәләр? Электә булган хәл, конечно, диләр, кәсте дә дөрес булса.
Ышанам. Соқланабыз, отырабыз үйде. Менә срочно керек булды, чыктым только. Нишесең инде? Инде безгә килә күрмәсен. Бик ышанып бетмәм яңа шәһәргә, күзләргә. Иде бәйлем инде. Аңа шәбилә булган мысы шугына. Исән сау яшик сәламәт булык. Соқланабыз инде кунак кайырмыйбыз. Билеңгә чыкмыйбыз. Пенсионерның өйдә утырам. Шу килмәстер дип уйлыйм. Килмәсен. Бик рәхәт яшәйбез әле килмәсен. Yol atnасы койдадыр күңел ачу бәйрәм итү өчен бирелмәде. Үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлегенә карата игътибарлырак булсагыз икән, һәм бу атнаны өйдә үткәрсәгез яхшырак булыр иде. Маска киябез иштә. Маска киеп йөрибез. Шул. Кеше белән бик күп общаться итмибез. Тырышабыз общаться итмәскә. Күп җирдә йөрмибез инде. Күп булган кеше күп булган җирдә. Халыкны обслужить иткәндә перчаткалар киябез инде, маскалар менә. Халыкларга, кешеләргә дә ни дибез инде шулай. Саклану чараларын. Менә без үткәндә инде бу ни диде мәлеме? Яшьөр. Яшьөр бу. Менә шуны кергән мен. Бу яшьөргә карап бу кешеләр. Бу башладырасың маса. Бу элек булды микән? Менә бу яңа чыккан кичә Хытайда шуна камат кушаклашып биргән. Бу шулай кеше микән бу яшьөргә карап. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яз үзен сиздерә, Яңа Авысы мәдәният йортында капиталь ремонт башланды. Бина авыл мәдәният йортларын капиталь төзекләндерү республика программасы кысаларында төзекләндерелә. Ремонт барышы турында Фәридә Гайнетдинова. Яңа Авысы авыл җирлегендә соңгы елларда һәр ел сайын республика программасы ярдәмендә күләмле төзекләндерү эшләре үткәрелә. Моңа кадәр Яңа Авысы гомуми белем бирү мәктәбендә авыл яныннан агучы елга салынган күпердә күләмле төзекләндерү эшләре башкарылды. Быел ниһаять авыл мәдәният йортында да капиталь төзекләндерү эшләре башланып китте. Мөмкин дә инде күреп торганча клубта ремонт бара. Бу программаларны инде без күптәннән көттек. Без моңа бик шат, бик сөенечле әйберләр. Авыл инде картая дип әйтеп булмый, һаман да алга таба барабыз, яшәрәбез. Бик сөенәбез бу программалар өчен. Мәдәният йортында бүген кызу эш кайный. Төзүчләрнең кайсы бинаның тышкы ягында, кайсы эштә һәрберсе үзенә беркетелгәнне эшли. Алар төзекләндерү эшләрен билгеләнгән вакытка төгәлләргә ашыга. Авылның нәкъ уртасында урнашкан мәдәният йорты бик тиздән балкып, авылга үзгә бер ям биреп торачак. Гомумән бөтен авыл белән көттек бу ремонтның безгә килеп җиткәнен. Ниһаять менә егетләргә күз тимәсен, күздә ярмый. Мөслим төзелеш оешмасы егетләре башкара әлеге ремонтны. Бик уңган булган егетләр әфәрин генә диясе килә. Яңа Авысы авыл җирлеге башлыгы Галина Романова да программалар авылларның йөзен үзгәртүгә зур ярдәм итә дип билгеләп үтте. Благоустройствосы да инде үзебезнең көч белән эшләнә, безнең техперсоналлар һәм шушында эшләгән бөтен бюджет кешеләре белән без инде территориясын чистартуда, аңа мотор чәчкәләр урнаштыруда безнең өскә кала, ансын үзебез ландшафт белән әзрәк шөгыльләнеп моторларбыз дип торабыз инде. Татарстан президенты искәрткәнчә, бүген республикада гамәлгә ашырылучы программаларның күбесе авылларны үстерүгә юнәлдерелгән. Нәтиҗәдә озак еллар ремонт таләп иткән социаль әһәмияткә ия биналар, юллар проблемасы уңышлы шешелеш тапты. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Ак буенда бассейн төзелеше бара. Бүген биредә Казанның Фартекс оешмасы төзүчеләре барлыгы 26 кеше эшли. Бассейнның бетоннан колонналары инде урнаштырылып беткән. Төзүчеләр бинаның каркасын җыю белән мәшгуль. Биредә балалар һәм өлкәннәр өчен аерым бассейннар булачак. Бассейннарның чашылары инде урнаштырылып та куелган. Хәзерге моментта бетонный эшләр бетте үзен. Каркас җыелып бара, металлический. Тепловой сетләр сала башладык. Бассейннар, монда булачак 2 бассейн, балалар бассейны и зурлар өчен бассейн. Улар уже залиты как бы. Менә каркасын ябып бетергәч, түбәгә тотынабыз, түбәдән соң инде анарышка эшләргә тотынабыз. Без килгәннән бу объектны бик ышанып та бетмәйдер, без бу бик алу объемны эш инде бу. Әле менә бүгенге көнне әле карап торабыз, бик әйбәт кенә моторны әйттереп башкара җибәргән. Нәшәр багызлар әйбәт кенә торды. Шулай әйбәт кенә эшләп барасак, озак та үтмәс, башкарып чыгарып җибәрәбез инде. Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Елдан-ел спорт корылмаларының саны да арта, спорт заллары да халыкны күбрәк җәлеп итә бара. Сәламәт яшәү рәвешен хәзер халык аңлы рәвештә сайлап, бу өлкәгә зур игътибар бирә. Бүгенге көндә Мөслимебездә спорт объектлары төзелеше дәвам итә. Белгәнегезчә, Кояшлы Ялты зонасы кырында кирпич заводының артында безнең бассейн төзелеп килә. Бу бассейн инде халык өчен төзелә, балалар өчен төзелә.
Сөз өткәч, Алла берсе, барыгызны да бассейнда yüзәргә, шөгыльләнергә көтеп калабыз. Тиздән Мөслимнең куәтле бассейны сафка басар. Спорт объектында бик күп егет-кызлар йөзәргә өйрәнеп, йөзү ярышларында беренчеләр рәтендә булырлар әле. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Һәр кем көннән һава торышы турында кызыксынудан башлыйдыр. Районның метеорология станциясе Мөслимнең кооператив урамында җыйнак кына агач бинада урнашкан. Биредә тәүлек дәвамында һава торышына күзәтү ясалып, мәгълүматлар Казанга синоптикларга җибәрелә. Һава торышын фаразлаучылар ничек яши? Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мөслим синоптиклары тәүлегенә 8 тапкыр төрле тикшерүләр үткәреп, аның нәтиҗәләрен журналга теркиләр. Аннары Казанга җибәрәләр. Гадәттән тыш хәлләрне күз уңыннан ычкындырмас өчен бер генә минутка да уяулыкны югалтмыйча, һава торышындагы үзгәрешләрне күзәтәләр. Көне буе җыйган соннарны средний уртача сын чыгарабыз. Уртача средний суточный дип атала. Аннан декадалар эшлибез. Декада средний декада дип атала. Шуннан чыгып, шу уртача соннарны теркәп без декадага чыгарабыз да безнең соннар килеп чыга. Быел кыш көне һава температурасы узган елгыдан 10-13 градуска җылырак булды. Март аеның 1 һәм 2 10 көнлекләрендә һава температурасы уртача күп еллык күрсәткечләрдән 8-10 градуска югарырак иде. Мондый рекордлы еллар 1975, 1997, 2008, 2016 елларда күзәтелгән булган. Март җылы килә инде. Беренче декадасында мартның 8 градуска җылырак булды, әйме? Икенче декадасында 10 градуска елрак, әйме, бара шулай иттереп. Аны мондый еллар һәр периодически кабатлана. Метеостанциядә Лариса Сабирова кул астында 5 кеше эшли. Метеорологлар башкарган эш актуальлыгын беркайчан да югалтмас мөгаен. Гади кеше, юлчы, коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре, авыл хуҗалыгы эшчәннәре өчен синоптиклар фаразы бик мөһим санала. Күзәтүләрне метеорологлар авыл хуҗалыгы идарәсенә җиткереп бара. Кырау төшүе дә, салкын җил дә, корылык та әлеге тармак өчен куркыныч санала. Аларны алдан күреп эш иткәндә югалтуларга юл куелмый. Эшне дә алдан планлаштырып була. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Матурлыкны күрә белүче, шушы матурлыкны үз куллары белән тудыручы кешеләргә карап күңел сөенә. Татбүләр авылында гомер итүче Мәхмүт Нуриевның йорты авылга килеп керү белән күзгә ташлана. Мәхмүт абый рассам. Райондашыбыз тудырган матурлык турында алдагы сюжетта. Аларның кыймалары һәм тәрәзәләре матур бизәкле. Шилтер кәрнизле йортның болдыры да шилтерләп ясалган. Ишек алдында һәр нәрсә тәртиптә, сарай корылмалар да үзенчәлекле буяулары, табигать күренешләре белән күзләрне иркәли. Әти İşten koytaydı da koruydu da benim resimlerini. Eyteydi oğlum sinde talant var okuyun dedik. Şol ul talantı bir bilmeyeyim mene eyteler ul kimge niçin biredir. Tege abizyanını da üretip bula resim yasarga. Нуриевлар йортында үзеңне табигать кочагында кебек хис итәсең. Үй диварларына ясалган агачларның яфракларына кадәр селкенеп куя да төсле. Аш бүлмәсендә үзеңне кызу көнне агач күләгәсендә чәй эчеп утыргандай хис итәсең. Диварларны тутырып ясалган рәсемнәрдән агачлар кул булгый, кояш елмая, яшел үләннәр баш төртә. Үземнең рәсемнәрдә мин табигатьне күреп яшим инде. Матурлыкны бу дөнья бит менә шул матурлыгы белән Алла биргән ул. Мәхмүт абыйның картиналары шул кадәр тормышчан. Аларда гади халыкның тормыш көнкүреше дә, табигать фасыллары да чагылыш тапкан. Ирексездән үзеңне җәйләүдәге көтү арасында хис итәсең. Пешкән җиләкләрне өзеп кабасы килә. Кечкенә аныгының мүкәйләп йөгергәнен дә хәрәкәттә бирәләсәм. Аның майлы буяулар белән эшләнгән картиналарыннан Татбүләр авылы мәдәният йортында күргәзмәдә оештырганнар. 40-тан артык картинага җан өргән Мәхмүт абыйның һәр эше сакланырлык. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезне белән саубуллашам. Алда сезне иске карамалы үз эшчәннәренең Мөслим районы мәдәният йортында чыгыш ясаган концертыннан үзек көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.
Күптен йылдыз вағда етті бұл ұрамнар. Сен бақытлы елмай деп юаттылар. Бейім әлі жіп-жимайға қолым сузып тұтармында, анары юғалтырлар. Қиялар буш, барда әфет, барда ялған. Таңда атмай башқа, қияш янған. Қабат бейім жіп-жимайға қарап. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Hayırlı kiş dibіз. Barşağızға dostlar, туғаннар, кишләрегез сезнең матур үтсен, юққа шықсын ару талулар. Яңгырасын матур дәртле җырлар, моңга тулсын сезнең күңелләр, сүнмәс маяк булып юл күрсәтсен киләчәккә якты өметләр. Hayırlı kiş, hürmetli тамашачылар, сезнең игътибарыгызга Иске Карамалы авыл җирлек үзешчәннәренең Татарстан бәхет тапкан җирем, җыр биюле газиз ватаным шигары астында әзерләнгән иҗади чыгышыбызны тәкъдим итәбез.
Татарстан, республикам минем, тынычлык һәм дуслык бакчасы. Казан, Шаллы, Мөслим арчаларың, авылларың ямле барчасы. Татарстан, нинди ғурур исем, яңгырыйсың матур җыр кебек, дөнья мәйданында даннар яулап, мәңге яшә шаулап, гөр килеп. Татарстан, туган җирем минем, бәхет шатлыкларның алтаңа. Ай кояштай сүнми, балкып яшә, халкыбызның данлы ватаны. Безнең якта кичләр шундый сихри, йолдызлар да яна яктыра. Киткәннәр дә түзми, кабат кайта, язны сагынып кайткан кош сыман. Үзенең туган нигезен сагынып кайтучы, бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә яшәп иҗат итүче, автор башкаручы, якташыбыз, Яңа Карамалы авылы кызы Ләйлә Карамованың музыкаль сәламен кабул итеп алыгыз.
Куяшта шықмаған бен. Біле, көп қызу болашақ бұғын көңілім недір сезіне. Ой, көбейтіп пішендер әзірлеген бұл жігітлер. Хей, өзің бет құяш шыққан шішлікте құяш шыққан шішлік. Менің келіштесім келмей жұқым келе ол бригадирін айтыр едім. Ярар, қызлар, қымызлар, хавадағы юлдызлар. Міне күнейбет уақытта эшлеп қалайық. Әне, 3-ші бригада қызлары да ертөгішке тұтынғандар. Егеттерге қараңыз әлі, үшер папыз шықтылар. Күнейбетте тез-тезгіне пішен, ішін бітіреге керек. Ешол. Әйдеңіз тез-тезгіне ішлейік. Апалар, салқын чешмеден салып келдім. Ой, Қызлар, барақ әлі, бүгін кешкі ойынға түсербіз енді, жоқса әлі көшені көңілашқанымыз жоқ. Yok, küçük olmaz. Bir korayım. Elle kortayam indi. Yarar kızlar, mene yolla verse kırışların tünellikte, motor edip avrabaylarga yürüsüz, şeylerle yersiz, biz sizin kıylarınızda motor edip yürürüz. Kızlar, dişiler bana kızardı. Yigitler umman kızlarını yaratıyor, oşurganı esir buna. Eşimiz Bugün gel işlisi gelmey biterler. Kızlar, qorağız әлі нинди матур біздің туған яғыбыз. Ол бәлі таулары тәппек бұлынларығына не тұра. Қышқырып жырлысы, секіріп есі келе әлі бей балабыз мұсы. Шойсың ме?